Чираттагы кытлау сәламе Ульяновск өлкәсе, Николаевка районы Әхмәтле авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен шушы авылда гомер кичерүче батыр егет Аширов Марат Шәүкәт улы каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Дания, әтисе Шәүкәт, яраткан апасы Гульнара, җизнәсе Рамил, племянницасы Карина тәбрик итеп, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 29 ноябрь көнне безнең гаиләдә олы бәхет булып, икенче балабыз, нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Марат туды. Кечкенәдән ук ул бик тырыш, бар нәрсә белән кызыксынучан бала булып үсте. Минем энем дип горурланып йөртә идем янәшәмдә. Инде үзем буй үсеп, гаилә корсам да, ул минем өчен һаман да кечкенә энем. Әти-әнием өчен киләчәк картлыктан нык терәкләре, олы горурлыклары булган бәләкәй уллары. Маратның бер матур ягы бар. Ул һәр ярдәм сорап килгән кешегә кулын сузырга хәзер тора. Мин апасын ул бик кадерләп яши. Икәү үскәндә төрле хәлләр булса да, гомердә бер-беребезне ачулатмадык, бик кадерләп яшәдек. Бүген ул племянницасын нык яратып яши. Карина да абыем дип кенә аңа эндәшә. Маратыбыз алтын куллы егет. Бик тырышып урманда хезмәт итә. Бар яклап әти-әниемә булышып тора. Без беләбез, синең максат хыялларың бихисап кадерлебез. Шуларның барчасына да ирешергә насыйплар кылсын. Ходай Тәгалә насыйп иткән тиң ярыңны табып, матур гаилә корып, яратып, яратылып яшәргә язсын. Без сиңа бар яклап ярдәм итәчәкбез. Барасы юлларың тик тигез генә булсын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәтләр сине шитләтеп узсын. Юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Бары тик дусларың гына яннарыңда булып, гомер буе үзеңне бәхетле хис итеп яшәргә язсын. Котлы булсын акыллыбыз туган көнең. Кабат җиргә кышлар җитәләр. Алар синең матур яшьлек мизгелеңне нык агартып дәртен бирәләр. Теләгебез нык саулыклы, бул син олы бәхетле. Гомер буе яшә әле сөелеп, мәхәббәтле. Әти-әни өчен бала, минем өчен энекәш. Я Ходаем, якынымны тик яктылыкка сиңдәш. Мавыкма алтын тауларга, маллар алар бер көнлек. Булсын синең иң мөһиме саулык йөзгә җитерлек. Хөрмәтле Марат Шәүкәтович, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләкләрендә кабул итеп алыгыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен әле гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yawa senin tuğan gününde, bəxit şatılıq kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yawa senin tuğan gününde, bəxit şatılıq kızın ömür versin Xuday üzüne. Qarlar yawa senin tuğan gününde, bəxit şatılıq kızın ömür versin Xuday üzüne.